Яз сулышы белән бергә 7 март көнне Иске Кулатка районы Яңа Кулатка авылында 51 ел элек дөньяга хөрмәтле милләттәшебез Амиров Рамил Хусаин улы туган булган. Бүген үзенең матур туган көнен каршылаганда аңа иң кайнар теләкләрен яраткан тормыш иптәше Гөлфия Яхьевна. Уллары Рәис, кызлары Гөлшат, кияүләре Илнур, кодагыйлары Дамир Тауфикович һәм Мөнҗия Мөхәммәтшевна җиткерәләр. Яраткан тормыш иптәшем, кадерле әтикәебез, хөрмәтле кодабыз. Кабат март ае җитеп, синең туган көнеңне каршы алабыз. Бу матур бәйрәмеңдә сиңа ниләр телиек икән соң? Әлбәттә, иң мөһиме саулык, исәнлек. Янәшә бездә гел булып торуыңны телибез. Сиңа кылган изгелекләрең өчен, гел безне яратып, барлык авырлыклардан саклап яшәгәнең өчен рәхмәт әйтәбез. Менә синең туган көнең җитте. Бигрәк матур, гүзәл бәйрәмең. Теләкләрнең сиңа җиткерәбез иң гүзәл һәм иң зур бәйләмен. Бәхетле бул, безне шулай һәрчак яратып һәм саклап яшәше. Хәзергедәй, яшен сыман үткен, имәндәй нык булып яшәше. Яраткан әтиебез, без дә сине матур туган көнең белән котлыйбыз. Сиңа бар кылган изгелекләрең өчен рәхмәт укыйбыз. Балаларың буларак киләчәктә дә сине тик шатландырып, йөзеңә кызыллык китермичә яшәргә тырышырбыз. Әтиебез каршы ала, туган көнең бит бүген. Гомер буе аяз булсын баш очыңдагы күгең. Әткәйләрнең иң олысы, син бит иң кадерлесе. Балаларың рәхмәт укый, башын иеп һәммәсе. Бәхетле бул, авырлыклар юлыңда очрамасын. Бәла-каза, кайгы-хәсрәт язмышыңда булмасын. Кадерле кода, без дә балалар теләкләренә кушылып, сине туган көнең белән котлыйбыз. Һәм бер кайчанда йортыгызга кайгы-хәсрәт кермәвен телибез. Киләчәктә оныклар бәхетенә куанып, алда да аралашып яшигәле. Кодагый белән икегезгә тигез гомерләр насыйплар булсын. Котлы булсын кодабыз, бик матур туган көнең. Бигрәкләр дә матур итеп шын ир-ат булган көнең. Исәнлегең, иминлегең, бәхет шатлыгың артсын. Бар бурчу мәшәкатьләрең зинһарчы артта калсын. Һәр чак шулай тату булып, яшигәле бергәләп. Пар канатың кайрылмасын, гаиләң булсын түгәрәк. Игелегең меңе белән кире кайтсын үзеңә. Балаларың, аныкларың карап торсын күзеңә. Йортыңда тынычлык булсын, килмәсен кайгы-хәсрәт. Барысы өчен кодабыз бик зур рәхмәт. Хөрмәтле Рамил Хусаинович, бар изге теләкләргә дә чын күңелдән кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Kızlar yutup sığılsan da ömür yolun uzun. Yüreğini tutup yığılsan da yaşav bardır kızık. Yana tuğan günü kutlap giden kullarım eme suzup. Ağırlıklar, sabırlıklar bilen yaşav bardır kızık. Ümit hıyallarını sündürmişe Yıraklarga uzıp Ömür uzunların sizdirmişe Yaşav bardır kızıp Yana tuğan günü kutlap giden Kullarım ene suzup Ağırlıklar, sabırlıklar bilen Yaşav bardır kızıp. Uyna yürek, barı yaşav küyün Kıllarımı suzup
Кичерәсе мизгелләргә сөен, яшәү барыр кызып. Яңа туган көнне котлап килен, куллары менә сузып. Авырлыклар, сабырлыклар белән яшәү барыр кызып. Яңа туган көнне котлап килен, куллары менә сузып. Авырлыклар, сабырлыклар белән яшәү барыр кызып. Яңа туган көнне котлап килен, куллары менә сузып. Авырлыклар, сабырлыклар белән яшәү барыр кызып. Авырлыклар, сабырлыклар белән яшәү барыр кызып. Яшәү барыр кызып.